Нәрсә булды, Ришат? Безнең бит инде туры эфир башлана! Ришат, беренчедән тынычлан, икенчедән безнең һәр вакыттагыча бүлеш алдан яздырылган. Димәк, мин инде эфирда һәм без эфирны башлыйбыз. Баршалыгыз Таһир Насибуллин! Дуслар, әйдаманнар, сәркешләр һәм ата-аналар, барыгызга да зур кайнар сәлам. Сәгать 6 тулып 30 минут, димәк эфирда Сәләт Лайв. Сәләт Лайв, без Сәләтне күрсәтәбез. Димәк, дуслар, безнең бу проектыбыз, гомумән Сәләт Лайв проекты, безнең дусларыбыз һәм партнерларыбыз ярдәме белән үткәрелә, шуңа күрә әйдәгез, аларны да искә төшереп китик. Һәм инде быел безнең студия үз эшен Яшьләр эшләре федераль агентлыгы һәм ресурслар яшьләр үзәге ярдәмендә оештырыла. В этом году деятельность нашей студии поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи Росмолодежь и ресурсным молодежным центром. Большое вам спасибо за ваш большой вклад, бик зур рәхмәт, һәм без эфирыбызны башлыйбыз. Димәк, дуслар, әйдәгез, аны традицион рәвештә башлыйбыз. Безнең бар яңалыклар кичәге көн турында. Безнең бүген 4нче чыгарыш, кичә Биләр форумының 3нче көне иде. Димәк, мин планшетымны алдым, әзерләдек берничә фотография, һәм аларны хәзер сезнең белән бергә карыйбыз. Димәк, беренче фотосурәт. Siz аны хәзер экраннарда күрәсез. Күргәнегезчә, безнең лабораториялар үз эшләрен дәвам итә, шулай ук уку-укыту программасы үз эшен дәвам итә. Һәм гомумән алганда Арс Биләр форумының программасы башка сменалардан бераз аерылып тора. Мәсәлән, безнең монда интеллектуаль турнир юк. Шуңа күрә кара ящикны без урындык иттереп кенә кулланабыз бу сменада. Ага да барабыз, безнең киләсе фотосурәт. Әйе, дуслар, кулинария темасыннан да артта калмыйбыз. Бүген безнең сәлкешләр бер остаханәдә ламбер сыры әзерләделәр. Күрәсезме? Бик ошаган бит. Һәм инде алга таба барабыз, безнең 3нче фото. Бу театр остаханәсе һәм бирдә безнең яшь актерлар Түбәтәйгә булган чиратны күрсәттеләр. Әйе, шуннан да көн саен Түбәтәй яна кисән чиратта шушындый сәлкешләрне һәм әйдаманнарны күрә алабыз. Алга таба барабыз, киләсе фото. Һәм инде монда безнең остаханә бара. Һәм игътибар итегез әле, монда бар шундый бер малай. Әйе, хәзер якын айтам. Һәм миңа калса, бу малай хәзер мин дөрес остаханә сайлаганмын микән дип уйлый. Алга таба барабыз, киләсе фото һәм карагыз әле, яңадан бу егет. Һәм миңа калса, монда аның фикерләре мондай. Кажется, миңа все-таки актерлык остаханәсенә барырга кирәк булгандыр дип уйлый шикелле бу егет. Һәм инде алга таба барабыз, бүген безнең Испаниядән килгән остаздан булды Сиеста остаханәсе. Һәм күргәнебезчә, монда барысы да рәхәтләнеп ял итә. Шулай ук безнең службалар, ягъни мәсәлән сакчылар тик тормый, 2 соникка күбрәк соникаларга теләгән безнең экспертларны да тоттылар һәм аларны хәзер сораштыралар. Алга таба барабыз, инде кичке чарага килгәндә, кичә дөньяның астын өскә китерде Саксык спектакле. Беләсезме, иң шаккатырган әйбер ахырдан булды, чөнки бу егетләр үзләреннән соң хәтта идәнне дә юып киттеләр. Әфәрин сезгә, егетләр, һәм гомумән алганда кичәге көн менә дигән булды. Бу кыздан да без аны күрәбез, аңа да бик ошаган, һәм инде безгә дә бик ошады дип әйтә алам. Дуслар, безнең эфир дәвам итә. Һәм инде шуны да әйтәсе килә, сез дә комментарийлар языгыз. Бүген чыгарылышның ахырында, 4нче чыгарылышның ахырында без комментарийларга бераз игътибар итәчәкбез. Һәм инде безнең репортажларга күчәбез хәзер. Сәләт трендлардан артта калмый, һәм шул трендларның иң зурыннан берсе ул TikTok. Шуңа күрә безнең TikTokта да Сәләт official сәхифәсе бар. Аңа язылыгыз. Һәм инде TikTokка килгәндә безнең монда Арс Биләр форумында бар Туран абый Гытауллин, һәм ул сезгә бер репортаж әзерләде. Туран абый, сәлам. Сәлам, Таһир абыйсы, хәзер мин сине һәм барлык дусларыбызны TikTok төшерү серләренә төшендерәм. Аның өчен безгә әз генә креатив кирәк булачак. Телефон, ягъни телефондагы камера, штатив һәм әйдәгез бергәләшеп хәзер актер табыйк. Димәк, безнең TikTok бию белән бәйле, шуңа күрә без таптык нәбиючене Женя апа белән бергәләшеп хәзер сәхнә янына барабыз һәм анда видео төшерәбез. Без инде әзер, син әзерме? Беренче бүлекне без төшереп бетердек. Барлык сәлкешләр җыелган вакытта ички чарага без икенче бүлекне төшерербез.
Шулай итеп без әзерләдек яңа видео. Бүген кич белән мин интернетка эләчәкмен. Әгәр дә бу видеоны күрергә телисез икән, Сәләт official аккаунтына язылыгыз. Бу видеоны һәм калган кызыклы видеоларны күрми калмагыз. Сәләт official. Димәк, бик зур рәхмәт сиңа, Туран абый. Һәм инде дуслар, әгәр дә сез быелны Сәләт биләр форумнарына киләсез икән, Туран абыйны эзләгез һәм безнең Сәләт official дип аталган TikTok сәхифәсендә үзегезне дә күрә алырсыз. Һәм без алга таба барабыз. Безнең киләсе сәхифә ул да булса Сәләтле кунак сәхифәсе һәм бүген бездә җырчы, педагог, татар моңы һәм Болгар милли музыка премиясе лауреаты Зәринә Хәсәншина. Сәлам, Зәринә, ничек хәлләр, бир-бишне? Сәлам, Тахир. Ничек хәлләр? Миндә барысы да яхшы. Ләкин мин монда инде 16нчы ел. Күрә мин монда барысын алыйм. Ә син ялгышмасам беренче тапкыр форумда. Мин беренче тапкыр әле килүем һәм килдем дә шаккаттым гомумән. Гомумән Сәләт турында ишеткән бар идеме? Әлбәттә ишеткәнем бар иде, инде кичкенә чагымнан ук ишеткән бар иде һәм барасым да килә иде. Белмим, нәрсәгәдер әти-әниләр җибәрмәгәннәр микән соң инде, ниндидер гел бүтән лагерьларга йөртәләр. Сәләткә бару теләге шул кичкенә чактан ук калган һәм менә кайчан да булса шушыңа килеп эләгермен дигән хыял бар иде күңелдә. Менә бит сезнең белән дә очрашырга насыйп булды. Без дә сине монда биләр форумында күрергә бик шат. Хыялларга килгәндә алар күбрәк булса бик яхшы, чөнки Сәләт ул мөмкинлекләр мөхите һәм монда барлык хыяллар да шуңа ашырга мөмкин. Мин белән күп кенә кешеләр бар монда һәм аларның хыяллары ул үзләренең иҗатын үстерү һәм сәхнәгә чыгу. Ялгышмасам, син остаз бу форумда һәм укытучы буларак булышабыз кешеләргә үзләренең сәләтләрен үстерергә. Ничек үтә укыту программасы, лабораториялар? Хәзер нәрсә эшлисез? Безнең бик яхшы үтә. Бүген безнең мастер-класс иде фольклор буенча. Әлбәттә, инде без фольклорны гына түгел, гомумән вокал дәресләре үткәрдек дип әйтәсем килә. Балаларны тикшереп карадык, сәләтле балаларны. Алар һәрберсе, барысы да дип әйтерлек сәләтле, иҗади дип әйтик инде. Белмим, миңа гына шундый балалар эләкте микән? Барысы да җырларга да әзер, дөрес сулышны куярга тырыштык. Алар белән ниндидер күнегүләр ясадык һәм әлбәттә җырладык. Барысы да әйткәнемчә бик музыкаль сәләтле. Яхшы, һәм инде искә төшереп китәм безнең тамашачыларга да, безнең артбиләр форумының соңгы көнендә булачак лабораторияләрнең үзләренең продуктларын тәкъдим итү, ягъни яңа иҗатын тәкъдим итү чарасы. Сез берәр нәрсә әзерлисезме бу чарага? Исә күбрәк остахана буларак сәркешләргә йөрәк. Әйе, мин күбрәк остаханәдә һәм инде миңа калса без бүген дә инде бик яхшы эшләгән бездер дип уйлыйм. Әле алар сезгә күрсәтерләр үзләренең нәрсә өйрәнгәннәрен. Шәп, димәк без дә түземсезлек белән көтеп торабыз бу чыгышларны. Һәм инде тагын бер сорау бар. Беренче тапкыр форумга килгән кешеләрдән сорарга яратам. Монда ошаган эш әйбер. Иң күп ошаган эш әйбер. Беренчедән кешеләр барсы да балалардан алып, менә бу әйдәманнар дисезме, сезнең бит монда гомумән үзегезнең диалект мин. Теге яңа кеше буларак аңлап та бетермим, кайсы әйдәман, кайсы сәлкеш дигәндәй, ләкин сез барыгыз да шундый яхшы, шундый җылы, зәрнә генә торасыз. Икенчедән ашату. Бик яхшы иде ашату, бик зур рәхмәт, бик тәмле булды. Һәм өченчедән инде моның урыны гомумән мин килеп кергәч тә шушы Сәләт урынына җирлегенә дип әйтик. Әйтәм бит, шаккаттым инде мондыйны беренче тапкыр күрүем әле мондый лагерьны. Һәм барсына да гомумән әти-әниләргә менә киңәш итәр идем балаларын монда җибәрергә. Бик зур рәхмәт бу җылы сүзләр өчен. Һәм тагын бер сорау бар. Син үзең Сәләт лайв чыгарылышларын карадыңмы? Дөресен әйткәндә мин моның турында белмәдем. Ләкин кичә мин Ришатны карадым. Әйе. Без анда хәтерләсәң, Ришат белән ахырдан бер уен уйнадык. Һәм инде без барлык сәләтле кунаклар белән уеннар уйныйбыз. Синең эшендә бер уен әзерләдек. Уйнарга әзерме? Әзер, әлбәттә. Яхшы, димәк, бераз уен турында сөйләп китәм. Нәрсә эшлибез без хәзер? Беләсеңдер, төрле зур компанияларның бар үзләренең джингллары. Мәсәлән, Макдональдсны куып пара-па-па-пам, I'm loving it. Шундыйрак. Һәм хәзер без синең белән бергә Сәләтнең төрле компанияларына, брендларына джингллар уйлыйбыз. Һәм башлык мәсәлән Түбәтәй белән. Безнең монда форумда Түбәтәй кафесы, тиз туклану кафесы бар. Түбәтәйгә нинди джингл уйлап чыгарыр идек? Ну, ул инде татарча, милизмнар белән булырга тиештер дип уйлыйм. Мәсәлән, ничек яңгырар иде синеңчә?
Түбәтәй. Belki şulaydı. Шәп. Әйдә, тагын берничә сүз истибез. Мәсәлән, сочник һәм татарча шәй, түбәтәй. Шулай итеп карыйбызмы? Безнең икенче кунагыбыз килде студия. Сочник һәм татарча шәй. Түбәтәй. Шәп, браво. Шәп булды бу. Һәм ага таба барабыз. Нәкъ менә түбәтәйнең каршысында урнашылган безнең Сәләт Store кибете. Сәләт Store кибетенә дә бер джингл безнең кунагыбыз Зарина Хасаншиндан. Сәләт Store анда киемнәр. Әйе. Заманча, милли, матур киемнәр һәм аксессуарлар. Мин инде әлбәттә шигырь язучы түгел. Әйе. Нәрсә дип әйтергә була икән? Монсына миңа калса ниндидер современный дип әйтик инде урысча әйткәндәме? Әйе. Әйдә, бары тик Сәләт Store. Мин сөйлим һәм ләкин уйлыйм параллельно. Аңлашылды. Ләкин миңа калса Сәләт Store'га берәр нинди шундый заманча, берәр нинди бәлки Сәләт Store сүзен генә калдырыйк. Ничек ул яңгырар иде? Сәләт Store сүзе. Сәләт Store. Әйдә, тагын берничә звук истибез монда, берничә аваз. Мәсәлән, әйдә икәү, син беренче өлешне, һәм Сәләт Store'ны, һәм мин икенче өлешен. Давай. Сәләт Store. Парапапрампум пам пам. Булырга мөмкинме? Булырга мөмкин. Әйе, безнең 3нче сәләтле кунагыбыз килде. Алар бик сәләтле, шуңа күрә алар бик сәләтле итеп нервыда уйныйлар, шуңа күрә нишләтәбез инде. Аларның да сәләттә буласы килә, Биләр форумында буласы килә. Димәк, алга да барабыз. Безнең сәләттә бар менә дигән проект, ул Асылташ мәктәбе. Безнең сәләттә бар балалар бакчасы Бәләкәш дигән һәм шулай хәзер без мәктәпне эшен эшләп җибәрдек. Һәм инде анда бар беренче Ә сыйныфы. Бу сәл кешеләргә беренче Ә сыйныфына бүләк иттереп, алайса Асылташ мәктәбенә берәр джингл. Ул мәктәп инде. Ул мәктәп. Әйе. Асылташ мәктәбенә нәрсә җырлый икән? Нәрсә, әйдәгез, мәсәлән, Мәсәлән, бу безнең белем турында бит инде күбрәк. Бер нәрсә дә, бер нинди фикер дә килмәде хәзер минем башыма да. Әйдә. Иң яхшы мәктәп Асылташ. Иң яхшы мәктәп Асылташ икән. Әйдә, менә шулай әйтеп барыйк. Просто әйтергә. Әйе. Просто әйтергә дип, бундай гына джингл булыр инде ул, бераз җырлап барыйк. Әйдә, җырлап барыйк. Нәрсәдер җырлыйсы килә. Әйдә, Асылташ дип 3 тапкыр җырлыйбыз, төрлечә. Давай. Иң яхшы мәктәп белән кушыпмы? Юк, әйдә, Асылташ сүзен генә калдырабыз. Асылташ, Асылташ, Асылташ. Шәп, әгәр дә звонок урынына, әгәр дә бу джингл булса, миңа калса сәркешләр һәм укучылар тагын да күбрәк теләп килер иде дәресләргә. Һәм инде әйдә, бераз йомгаклык һәм соңгы булып, тагын 2 вариант. Беренчесе ул Сәләт Live джинглы. Бар тик Сәләт Live сүзен генә кулланабыз. Юк, Сәләт Live жанлы эфир. Әйдә, бу сүзләрне кулланып берәр джингл әйтик. Сәләт Live жанлы эфир. Менә уйларга кирәк бит әле хәзер. Әйе, без әлегә Шибен белән бераз әңгәмә ясап алабыз бәлки. Жанлы эфирне кушырга инде, име? Әйе. Мөмкин булса. Бу безнең режиссерыбызның теләге. Сәләт Live жанлы эфир. О, шәп. Бик заманча булды бу. Һәм инде соңгы булып Arts Биләр форум. Arts Биләр форум. Ну, миңа калса индидер. Arts Биләр форум. Шундый. Arts Биләр форум. Шәп. Яхшы, димәк, безнең тамашачылар, әгәр дә сезнең тагын вариантлар бар икән, языгыз комментарийларда, һәм без аларны тиздән укыйбыз. Һәм инде беренчедән бик зур рәхмәт сиңа, Зарина, безнең студиягә килгән өчен, һәм без барлык килгән кунакларга бүләкләр бирәбез. Менә монда язылган карама дип, бу значокта бер нәрсәгә дә карама, һәрвакыт үзенең хыялыңа таба бар, һәм беркемдә тыңлама хәтта. Бу бездән сиңа кечкенә генә бүләк. Һәм инде әлбәттә без сине студиядан иҗади номерсыз, җырлаусыз беркая да җибәрмәячәкбез. Һәм инде син әзерләнгән вакытта әйдәгез без барлык тамашачылар белән сәләтле сәлам рубрикасын карап үтик. Димәк, сәләтле сәлам.
Сәлем гаилә, сәлем яраткан дусларым, сәлем әни әти. Сәлем минем әти-әниемнәреннән дусларыма һәм әби-бабайларга. Минем яраткан гаиләмгә кайнар сәлем, мин сезне бик каты яратам. Әти-әниләремә сәлем, туганнарыма сәлем. Сәлем бирәм сезгә Сәләт Лайфтан. Мин сезне яратам. Әни, әти, бабай, әби, абый, сәлем. Әти-әниләргә, туганнарга, Дусларга зур-зур сәлем. сәлем дусларыма, сәлем гаиләмә, сәлем туганнарга, сәлем укытучыларга, сәлем бабай-әбиләргә. Сәлем! Demek Zerine stüdyoda hem icadi numar. Ak şeşekler, appak yazılar miken, ak ümitler miken kızlarda, aklı gözlep, aklı gözlep ötken, gümrüsün indi tüslerde, akıllardan, can çalsalı, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler. Kübük apaklı, saf kümelli kalasıydı. Yaşav digen, tatlı sizge sıygan, sır aşkışı kayda kim bile, tan gözünden güya bizinin gümür, şık tamşısı bulup tügülle o dillerden. Can çalsalı, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler, kübük apaklı, saf gönüllü kalasıydı. Ömür taşın özü aşı jiller, canlar yılış uşak nişlerge, ak şeşekler yıldız bulup yana, ümit nuru söngen kişlerde, ak dillerden, can çalsalı, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler, kübük apaklı, saf gönüllü kalasıydı, akıllardan. Can çalsalı, yüreklerge salasıydı, ak şeşekler, kübük apaklı, saf gönüllü kalasıydı, ak şeşekler, kübük apaklı, saf gönüllü kalasıydı, saf gönüllü kalasıydı. Aferin bek zor rahmet sana Zerine, bu şep buldu. Hatta orunda gına oturup tura almadım. Hem tağın bir şahsen minen sen tağın bir bulak şuşunday motor jırışın bek zor rahmet Zerine. Hemen gittim kiri özümün orumğa. Rahmet. Selam Tahir abi. Tak. Yaşı bu kütülmegen idik. İyi elbette bir kızıklı mezgil. Hem de gazetedeki soğuk vakitlarda aytubizcha biz seni Salat Live programmasında ko'ruvga bek shod. Hem de yelanib bitdik sening yuzingni ko'ruv, yilmayishan yuzingni. Ama da lekin aytib ketirim, yo'lni yoshlarga bergan kerak deb, ama bu so'zni menim aytuvim durust bo'lmas, qizg'anishga qarshi. Amma da lekin so'nggi vaqtlarda biz tatar tilini biluvda kishilarni tekshiramiz. Hamda bugun biz do'stlar, jamoat
tatar tili bilүү meselesinde Tahir abini tekşirəşək biz. Gördün mü? Hatta Min dolqınlanam. Bilasizmi İsur abi, men seni bir qatı sağındım. Türkiye'den qaytığını bik küttüm. Lakin bu şul kadar sürpriz bulur deb oylamagan edim. Rahmat. Şulay bulla. Hem men barıgızga da rahmat. Menga bir narsa da aytmagan üçün. Rahmat. Ey bu bik ko'p azirlandi. Hatta mana shu mezgilda Tahir abini nishikgina studiyadan 1-2 sekundga ayırıp bulurmikan deyip shunday zo'r azirliklar yasaldı. Tahir abi sen azirmi? Men her şaq azir. Ayday boshqa. Tahir abi, birinchi so'rovlar avuraman. Birinchi so'rov g'odigina. Ruschadan Tatarchadan Ruschagami? Yo'q, ikkisi de mümkün. Ruschadan Tatarchaga. Ağaçlar temasına kiramiz jamoat. Ağaçlar temasında ağaç ismin Ruschadan Tatarchaga tercüme etamiz. Jingil so'z. Tahir abi, Ruschadan Asina so'zin so'zin Tatarchaga nechik tercüme etamiz? Qo'rqma, 3 variant var. Albatta. Yaxshi variantlar var. Men Birinchisi A. Iman. B. Qo'yin ve usaq. Big jingle so'rov, shundan da usaq. Bravo. Birinchi 1-0 Tahir abi oldi. Biz jingilamiz jamoat. Davom etamiz. Ağır so'rov yo'q. Dirsigini aytganda men qo'yin bilan neni bilaydim. Shunga ko'ra usaq deb aytdim. Ağır so'rov Ruschadan Ruschaga jilim so'zin nechik tercüme etamiz? Jilim. Moy ветер. Jilim. A. Kley. Jilim. B. Sahar ve sol. Jilim birinchisi narsa edi. Kley. Jilim, albatta. Bravo. 2-0 Tahir abi oldi do'stlar. Tahir abi oldi. Bizni jingib bora, biz jingilamiz. Ham 3-chi so'nggi so'rov. Ruschadan Tatarchaga prepodavatel so'zi nechik tercüme etiladi? A. Müderris. B. Farid. V. Asxat. Bular bit barысы da isimler. Müderris bo'la olmayman, muallim, o'qituvchi, adib. Ya'ni shulay deb aytik. Prepodavatel narsa ishli, narsa bera ol kishilarga. Bilim ham bilim bilan birga narsa nindi formatda. Yaxshi kayf. Qayda bilimni beradi? Maktabda narsalar bor. Ders. Ya'ni darsda bilim beruvchi. Shab, demak müderris. Demak müderris 3-0 jamoat Tahir abi bizni jingib oldi. Haminda Shinshinan Salat Life proyektining olib boruvchisi Tahir abi nasib bo'lin pishliga tatar tilin bilar. Mana shunday verdik, mana shunday natija. Rahmat Tahir abi, sening o'rinda bo'lu bek avur ekan. Bek zo'r rahmat. Bek qiziqli to'lqinlantirgich mezgillar. Bek zo'r rahmat Isur abi, men seni ko'rishga bek shod. Albatta bizni Salat Live studiyasida ko'rishga bek shod. So'rovlar yengil bo'lgani uchun bek zo'r rahmat. Ham endi biz davom etamiz. Ham aytganimcha bek qatı sog'indim, shunga ko'ra bir qo'yada ketmay Isur abi bizning bilangina o'tiribdir. Kommentariylarni o'qiymiz do'stlar. Demak, bizga yozgan Go'zal opa Usmonova, Tahir abi sen super. Rahmat bek zo'r Go'zal opa. Rishad Nurulin bizga mana shunday yuraklar jibergan 3 shtuk. Ham shulay Dam Garayev wow deb jibergan bizga. Shulay Daniel Gabdulin mana shunday smaylik 4 shtuk. Bu nik kibik narsali ol inspeksiya kibik. Ham og'ata boramiz. Adib Almir bizga shulay stikerlar, bir ko'pgina stikerlar jibergan. Barisida bizga afarin dey. Shulay bor iskitga jirli deb yozgan. Agarda sen yiroq ketmagansan ekan Zarina, iskitga jirli deb yozganlar sening turunda. Big motor jirli. Tahir abi держисanda deb yozganlar bizga shulay yo'q. Big zo'r rahmat bu kommentariyalar uchun. Ham biz endi olg'a boramiz. Tahir abi, g'afuytam o'zimni ham chunki men hozirgi vaqtda Şasım kile ne işin degenden biz Tatar tilini tekshiruvni davom etashakmiz. Ham endi tezdan biz kursho şatırlarda bolalar bilan uchrashamiz. Senga zo'r rahmat. Alloh taolo senga yordam etsin, o'ngishlar tilaymiz. Bek zo'r rahmat. Rahmat Isur abi. Rahmat. Shundan da bu o'rinda menga nechtir nekomfortno edi. O'zi bizning o'ringa ko'shik. Ham davom etdik bizning efirni. Ham dirsigini aytganda bu chiqarilish endi oxirina yaqinlasha. Ham biz uni odatdagicha ijodiy nomer bilan tamomlaymiz. Ham bugun bizda qo'noqda Ilqam Xonog'ini sarkishi Aliya Fayziyeva she'r o'qiy. Salom Aliya, xalar nechik? Esenmisiz yaxshi. Aliya, men da sening kabi she'rlarni beqota yaratam, shunga ko'ra tuzumsizlik bilan ketam sening chiqishingni.
Киттек. Әлеге башлар алдынан. Алия, син беренче тапкыр сәлкешме? Юк, икенче тапкыр. Моннан элек кайсы аланда идең, кайсы проектта катнаштың? Истеми калган. Истеми Һәм Изге чишмә. Изге чишмә. Быелны булдымы ул? Юк. Узган елны. Әйе. Яхшы. Һәм гомумән ошыймы сиңа Артбилар форум? Әлбәттә, бик ошый. Монда лабораторияларда катнашам. Юнәлешне сайладың, театрмы, музыкамы? Театр. Театр. Лабораторияда әзерлисезме анда безгә номерлар, чыгышлар? Әйе, булай эскиз иртәгә. Яхшы, алайса түземсезлек белән көтәбез. Һәм инде тагын бер тапкыр, димәк, безнең иҗади номерда бүген эфир ахырында безнең кунагыбыз Илһам хан аланыннан Алия Фәйзиева. Һәм аның башкаруында шигырь. Бик тауга менеп, ташка басып, кычкырасым килә милләткә. Кыңгырап йөрмәгез, җилкә качып. Бәйрәм килде безнең төбәккә. Алтын айлы сөембикә көтә, сезне көтә Болгар ташлары. Без татарга килде изге иртә, гөл чәчәкләр шыта башлады. Ата-баба каберләре көтә, хәер дуга көтә корбаннар. Заман җилле күз яшьләрен сөртә, тәсбих әйтеп утыра урманнар. Биек тауга менеп, ташка басып, кычкырасым килә өммәткә. Таралышмыйк инде читкә качып, җыелыгыз туган төбәккә. Бик зур рәхмәт сиңа, Алия, бир-бишне. Һәм синең тавышың, синең бу сүзләрең, алар алтыннан да кадерлерәк. Бездә алтыннан кадерлерәк әлегә бер нәрсә дә юк, шуңа күрә мин сиңа бу алтынны бүләк итәм. Рәхмәт сиңа бик зур. Димәк, дуслар, безнең 4нче чыгарылыш шуның белән тамам. Рәхмәт безнең белән булган өчен. Көн саен 6:30 минутта Сәләт лайв. Без сәләтне күрсәтәбез. Булдымы? Кызлар, егетләр.